Зарыгып көтіп алған қышқы каникулны ничек үткәрәсен белә Буа районының Исәк авылы җирлеге балалары. Мауыктыргыч чарадан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Балачакның рәхәт мизгелләре әнә шулай саф һавада күмәкләшеп уйнау куян әкияте тамашасында катнашу, кыш бабай белән кар кызыннан бүләк алу балалар өчен мөгъҗизага тиң. Районның мәдәният идарәсе авыл җирлеге бигрәк тә Буа якташлык җәмгыяте ярдәме белән уздырылган яңа ел бәйрәме калада үткән президент чыршысыннан ким түгел. Балаларның берсе дә бүләксез калмый. Балаларга инде кыш бабай килү, аның бүләк бирү. Өлкәннәргә яңа елда өметләре бар. Яшьләргә шулай тормышка карата өметләре зуррак өлкәннәргә караганда да. Шуңа күрә авылда бәйрәм оештыру кирәк. Чыршы бәйрәменең иң дулкынландыргыч өлеше балалар арасында бүләкле билет уйнату. 82. Быел барлыгы 104 билет сатылган. Иң зур бүләк кәрәзле телефон. Быел аны күрше авылдан килгән 1нче сыйныф укучысы Айваз Мухитов отты. Рәхмәт абыйсы. Әлбәттә, әлеге балалар барысы да Исәк авылы җирлегендә яшәми, күбесе әби бабайга кунакка кайткан. Әмма күркәм гадәткә әверелгән бәйрәм, кышкы каникулда рәхәтләнеп уйнарлык мәйданчык булу, авылга кайтуга бер этәргеч, ә тиздән бөтенләйгә күчеп кайтучылар да булыр. Һәр хәлдә шартлар бар. Мәктәп бинасында 3-4 квартира эшләдем. Анда кайтып, яшь гаиләләр тора алалар, рашаклар, алар тиздән чакыра башлыйм. Хәзер мебель ясыйм, мебельләрдә кайтарып куйгач, яшь гаиләләрне чакырам. Киләчәк балалар кулында дибез икән, Исәк авылындагы кебек хыялны чынбарлык итәрлек гамәлләр башкарырга кирәк. Быел 200 кешегә бәйрәм пылавы пешерелсә, димәк киләсе елга тагын да арта. Бик күңелле, пылау да пешерәләр, каймак та пешерәләр, монда чәй эчәбез. Ирек абый бөтен төштә авылга булышып тора инде менә, ул булганда авыл яши. Мөршидә Җиһан, Агакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары.